Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан дигән тапшырубызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлнар Шәйхи. Бүген бездә кунакта Чувашиядан килгән милләттәшебез, Чуашстан татарларының милли-мәдәни автономия рәисе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбатдинов. Хәерле көн, Фәрит Абдуллович. Ассаламу алейкум, Гөлнас һәм безнең карашы бүтән татар дөньясы. Фәрит Абдуллович, менә сез килгән сайын буш кул белән килмисез. Сез һәрвакыт яңалык белән киләсез. Чуашстан татарлары безнең бик актив индалар. Без аны бер кырда яшибез кебек, араларда юк кебек, границалар, чикләр дә юк кебек. Чуашстан белән Татарстан арасында бердәм актив булып яшибез, ләкин безнең менә анда яшәүче татарларыбыз активрак сымак тоела миңа. Belki biz bu aktif sözünü etimiz hareketçenerek deyip. Başka tibetler kararında, Çuашстан tatarlarında belki ol ayılıp dağıdandı. Belki biz üzümüzün işlegen işlerimizin küsettebilebiz de başka tibetler kararında. Belki biz sınan da küpkinen milli, etniyaktan işlerimizini halk bilen küpek işleyimiz de belki şuna dadır. Sınan da biz başka tibet, bütün tibette de Tatar dünyası kaynı işli harekette. Allah aşkına. Büyünge simbolü inisiyatifinde millet üzerinin kilәчәге турында уйлаган вакытында, үзенең milli стратегиясен ясаган вакытта һәр хәрәкәттә дә үзенең хәленнән килгәнчә эшли. Бездә инде Чуашстан татарларына ул ничектә җиңелрәк. Бездә бит бүгенге чигендә менә шул миллилек, этник яктан, аның тел ягыннанмы, гореф-гадәте ягыннанмы, мәдәният ягыннанмы, мәктәпләрдә татар телен укыту ягыннанмы, бүген Аллага шөкер, аның бүгенгесендә ул түбәндә дә түгел, ул урталыкта түгел, бүгенгесендә ул югарыда. Milli üzang da biz Allah'a şükür Çuашстан tatarlarında üz urunda demekçi bulamdı. Bizim de zor tatarlarında tatarlarımız bir tildegine urutsa sileşmeyecek tatar tildegine üskünlerin körüp yatarlar. Mene bu bizim başka tibetler karşında bizim ayırmalı olur. Fərdə Abdullah, mənə son vaxtda biz strateji sözünü еш tilgə alabız. Uzgan yılda Tatarstan prezidenti şunda yükleme verdi bütün dünya Tatar Kongressine. Bizning tatar xalqының үсеш стратегиясе булырга тиеш. Biz аны эшләргә тиеш. Бу инде бер генә кеше эшли торган әйбер түгел, бу гомум татар милләте эшли торган, чөнки ул барыбызга да кагыла торган әйбер. Менә Чуашстан татарлары бу стратегияны ничек күзаллыйлар? Ул стратегия шул безнең татар милләтенең киләчәккә максаты бит инде шунда. Ул менә әле әйткән сүзләрнең анализлап, бертесе мониторинг ясап, үзебезнең көнкүрешебезгә, милли көнкүрешебезгә мониторинг ясап, киләчәктә тагы ничек булып калырга кирәк. Ничек biz şu бар халәтне, бар мирасыбызны киләчәк буынга бозмыйчак Аллага биреп, һәм дә безнең киләчәк буында шушы безнең мирасыбызны киләчәктә ничек дәвам итәргә кирәк икән. Шуңа күрә бу мәшһүр татарның стратегиясе турында Гомум алганда Чуашстанда безнең 37 мең татар яши. Шуның күп кенә күбесе диярлек шуны аңлап, милли үз аңлап, шуны фикерләп, шунда уйлана дип уйлыйм. Бүгенге кичендә бит ул әлеге милли стратегия турында Татарстан телевидениесында, яңа гасырда һәм башка интернет ресурсларда да, язмаларда да һәр хәлдә яктыртылып килә. Һәм шул milli strategiyanın da bizim Çuашстан tatarlar da uylana hem alар tamçı bulup şu milli dingizge girip gitege әзер дип уйлыйм. Менә милләтнең киләчәген ничек күрәсез? Millet bular şu vakıtta biz bütün küp kine tırşabı küset menә enişik deveteminde şimdi güzelliyimiz, küpkine uğay misallar kitabız. Finlandiya tatarları turunda, Finlandiyada yaşayıcı tatarlar turunda indi. Kıtaydagi yaşayıcılardan hem başka tibetlerden indi. Min allarның bir cismi neydi? Allah bütün şu mahalle bulup yaşayabilirler. Mahalle bulup formalaşkan hem Allah tayanalarның birinci tayanışları, Allah'ın noktaları indi. O bizim dinimizge hem görüf-гадәтебезгә. Min görüf-гадәтне алгарак та куяр идем. Ник дисәң, görüf-гадәт битендә безнең күбрәк ала безнең битендә күп татарлар, мөселманнар һәм безнең ислам белән битендә. Шуңа ислам белән бәйләнгән, шуңа әгәр дә инде менә шул киләчәктә, шул бөтен төбәктә, ул авылда булсынмы, аннан соң мега шәһәрләрдә булсынмы, шушы бөтен татарлар күбрәк шу мәхәллә булып, görüf-гадәткә таянып яшәсәләр, аларның киләчәге бар. Безнең бит кайдагына барма, безнең бөтен җирдә халкыбызның мәхәллә булып
урнашкан бит инде, аларның мәчетләре бар бүгенсендә. Бөтен төбәктә бүгенсендә мәчетләр бар. Димәк, безнең шушы мәчетләрдә эшләү, аннан соң бөтен җирдә безнең милли үзәкләребез бар. Менә шулар бергә алар килешеп, берләшеп, менә шул аннан соң тагында безнең дәүләттән килә торган уңайлыкларны безнең конституциябызны кулланып, шушы татарның киләчәгендә шушы мәхәлләләрдә аның гаилә биргән гаиләдән соң шушы үзенең мәктәпләрендә булдырып, мәдәният үзәкләрендә шу гадәтен дәвам иттерү өчен күп кенә эшләрен бирә алсалар, билгеле шул глобаль заманда татар булып кала алачак. Фәрит Гыйбатдинович, менә без Чуашстан татарлары дип әйтишкә иң беренче менә кемгә ничектер миңа иң беренче мишар ансамбле күзалына килеп баса. Чөнки нинди чара гына усамал, татар чарасымы, башка милләт чарасы, чуашлар чарасымы, мишар ансамбле шушы чараның үзәгендә кайный торган ансамбль. Һәм олай гына дип әйтмәсем әле, Чуашстан татарлары өчен генә түгел, ул әле Ульянда, әле Мәскәүдә, әле тагын кайда юлга чыгып китәргә әзерсез. Яңа гына Ульянда булып кайттыгыз менә. Бүгенге көндә мишар ансамблендә нинди яңалыклар бар? Мишар ансамбле бүгенге көндә ул формалашкан, дигән зур репертуарлы, нигезендә аның этник үзенең фольклорыбызга таянган, мишәрләрнеке күбрәк таянган, шул татар халкының башка төрләренә багышланган репертуарлы уже бүгенге көндә булган коллектив инде ул. Булган коллективны аны бит инде ул бер урмайда гына яткызып булмый. Ул байлыкны, ул мирас бит инде, ул мирасы сакланган коллектив. Демәк, аның төп эше ул шушы сакланган бар мирасыбызны төбәкләргә җиткезү. Чуашстан татарларына без аның авылларында, шәһәрләрендә үткән елда шундый проект буларак йөреп чыктык инде. Әле тагын да йөрәчәкбез. Менә шул тиге үзенә күрә бәтәрле социаль проект уйлап, менә зур гына шәһәрләр булсынмы, Иде буендагы шәһәрләр, Мәскәү булсын, Түбән Новгород булсынмы, шушы шәһәрләргә җитеп, шул яңа Ульян булсынмы, Ульянны үзе, Ешкаралар шәһәрен җитеп, менә үзебезнең иң безнең ылы татар милләттә безгә пенсионерлар булсынмы, социалистан, күп гаиләле, үзен татар шундый гаиләләре булсынмы, менә шуларга җыеп, тиге коммерция булмаган тамашаларда катнашып, үзебезнең шушы милли мирасыбызны аларга җиткезеп, менә безнең байлыгыбыз шул, карагыз, рәхәтләнегез, яннарыгызны рәхәтләндерегез дип, һәм киләчәк буынга шуны тапшыру безнең максатыбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә без бүгенге тапшыруга, очрашу урны Казан дигән тапшыруга нокта куябыз. Ләкин иң беренче Фәрит Гыйбатдинович килгәнегез өчен, хәбәрләрегез өчен бик зур рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясында очрашу урны Казан тапшыруында Чуашстан татарлары милли-мәдәният автономиясе рәисе Фәрит Гыйбатдинов катнашты. Ә инде тапшыру тәмамланганчы без бергәләп мишар ансамбле башкаруында бер матур күренеш карарбыз. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенге сезнең белән саубуллашам. Külməyinə